Ырымбур өлкәһендә Красногвардейский яки Кызыл гвардия дигән район бар. Был төбәктә Иске Юлдаш авылы Тук елгаһы буендагы башкорт авылларының береһе. Иске Юлдаш авылы халкы йырга бик әвәз. Бигрәк тә борынгы халык йырларын хаклайдар. Уларның тарихлы икәнен һөйләйдәр. Һәм үзләренең авылына гына хас йыр-моңнарны, заманса йырларны да онытмайдар. Үдитәм кешенең кайгыһын, бер теләм икмәкте икегә, бүлерлек дусларың булһын ул, кайгылар, шатлыклар килгәндә, үдиткән ян дуслар булһын ул. Бер теләм икмәкте икегә, бүлерлек дусларың булһын ул, кайгылар, шатлыклар килгәндә, үдиткән ян дуслар булһын ул. Иске Юлдаш авылы халыктар дуслыгы белән бай икән. Күршеләге немец, рус авылдары белән тату яшәгәненә лә шат улар. Иркен Ырымбур далаларында, ямле Тук буйдарында борын-борындан яшәгән башкорт халкы илебезнең хуҗалыгы өчен тырышып эшләгән буын йырның аркаһында үзен бай һәм бәхетле тоя. Шарлык районына баргас әйтәләр бит, ул немецлар белән ничек яшәйгез, хугышмайһығызмы әйтәләр. Бер генә барып күрергә ул немецларны тересен диләр. Мен әйтәм, әллә бергәндә безнең йортларыбызда бердә байрамнарда бер якта немецләрнең культураһы дип куялар, бер якта безнең авыл менә башкалар. Германиядән сәламнар җибәреп яталар киткәннәр. Поздравить итәләр. Әхирәтләшеп булып җибәрәләр. Знакомнар күп җибәрәләр, бүләкләр, күчтәнешләр җибәрәләр. Карл Маркс колхозины бит инде. Миллионер колхозына. Миллионер колхозына. Менә ул колхозда атаклы эшләгән бедән 8 яшьтәге Кудагыебыз Алмабикә инде. Анда колхозы Бездә алда йөргән. Аңа мылтык биреп куйганнар. Бүреләр нападать итмәсен дип. Сорокны ергә ат менән ташыганнар бит. Аны ызбыз дип торганнар. Машина юк. Халык йырының иң таралганы кеше үзе туып үскән төбәктәге тәүге йыр-моңдар. Моңлы, шаян халык йыры ул үзе бер китап. Курай уйный торганнар матур итеп, шул борынгы йырлар минең 7 яшьтән исемдә калган. Инәемнең йырытып йырлайым инде, сәхнәләрдә йырлайым. Еттәһеллә йырларга Ney buldu iken minengley Vay hayeluk Hay turap hay Ney buldu iken minengley Vay hayeluk Hay turap hay Haberli kaymenende eşelere kılhaka irişir beveleley vay hayeluk hay merak kay irişir beveleley Vay hayaluk hay merak ay Tugerek ey kullarday Dürtleri gürdek Havkaylar kırıplay Vay hayaluk hay ulman
кайлары кырыплай. Халык йыры авыз тел ижадында, тарихында мөһим булган милли мәдәни хазина ул. Иске юлдашта яшәгән башкорт шагыйре, укытучысы Сөләйман агай Муллабаев бөтә Башкортстанга үз сөягенең йырлы, уйлы, хисле һәм илһамлы булуын һөенсөләп яшәне. Халкыбыз йырларның шифалы ягын белә. Йыр йырлау яки йыр тыңлау кешеләргә эске көсөргәнешлектәрне бетерә, уй хәсрәтте баса. Сине күрдем, кайгы хәсрәтемдә юкмак, йөрәк яна ялкын утымак, газапланам иртәне киселәрин, әйтелмәсә йөрәк хисләрин, газапланам иртәне киселәрин, әйтелмәсә йөрәк хисләрин, яннарыма гына килһәйне, һәйне бәгърем тиһәйне, күҙләреңдән алмай күҙләрем, әйтеринем йөрәк серләрен, күҙләреңдән алмай күҙләрем, әйтеринем йөрәк серләрен. Тәҙрә төбөм минең бер нисә, тәҙрә һайын яраны гел үтә, ал ярымнар кеүек алһыуланам, бәғергәйем һине күрдиһем. Кайһы бер йыр ошо төбәккә генә хас, башка якта билдәһез була. Һәм үз авылыңның тәбигате, кешеләре кеүек, үз ягыңның йыр көйдәрелә айруса якын. Йырның гомумән һәр кешегә аңлашыла торган сихри илаһи тел ул. Тәҙрә һайын яран гөл үҫә. Йырҙы йырлау, йырҙы ҙурлау, йырсыны тыңлау һәм аңлау башҡорт кешеһе өсөн дәреслек, тәрбиә һәм рух сығанағы. Башкорт кешеһе иң беренсе йондоҙҙарҙы белһен. Икенсенән, үҙенең ырыу шәжәрәһен һәм батырҙар тарихын өйрәнһен. Һәм өсөнсөнән, йырҙарҙы, халыҡ йырҙарын һәм уларҙың тарихын өйрәнһен.
Күңелеме йомшак иларымны тип биременеме кулдарымды. Күңелеме йомшак иларымны тип биременеме кулдарымды. Хикередиме ситене дәреңе, йөгередиме ет аламаныма шул, ние булды икән теледәриме, һава булып дип әйет аламаным. Ярлы авыл тиер инек иҫке юлдашты. Ысынлап та, был төбәктә йырламаган кеше һирәк. Кызыл гвардия районына караган башкорт авылдарының һәр береһендә тиерлек фольклор ансамбле бар. Улар Тук буенда барган бер байрамдан да ситтә калмай. Тук буендагы иҫке юлдаш авылында, үҙҙәренең тыуған ягында ғүмер иткән буын. Улар авылдың мәҙәни мираҫын йәш буынға йыр-моң аша тапшыра.